Дуслар, барыгызга да сәлам, хәерле кич, сәгать 6 тулып 30 минут, димәк, эфирда Сәләт Лайв. Сәләт Лайв, без сәләтне күрсәтәбез. Димәк, дуслар, әйдәгез, гадәттәгечә берәр яңалыктан башлыйк. Мәсәлән, бүген 27 июнь көнне безнең илебездә Яшьләр көнен котлыйлар. Шуңа күрә барлык яшьләрне дә бу бәйрәм белән котлыйм, үземне дә котлыйм, оператор абый сине дә котлыйм. Һәм инде сине дә ерактан үтеп баручы кызлар, барыгызны да Яшьләр көне белән. Белгәнегезчә, хәзер яшьләр дип 14 яшьтән 35 яшькә кадәр барлык кешеләр дә санала. Шуңа күрә сезнең белән мин, яшь алып баручы Таһир абый Насибуллин, һәм без икенче чыгарылышны башлыйбыз. Киттек студиягә. Карагыз әле, монда бит безнең Айгөл апа бар. Әйдәгез, бераз Айгөл апа белән исәнләшик. Сәлам, Айгөл апа. Ничек хәлләр? Гадәттәгечә шәп. Айгөл апа, син Түбәтәйдән киләсең бугай. Ә син Түбәтәйдә ашарга яратасыңмы? Мин бөтен җирдә ашарга яратам. Яхшы, мин дә дөресен генә әйткәндә, алайса шундый сорау бар. Әйдә студиягә таба барыйк һәм юлда сөйләшик синең белән бераз. Мәсәлән, өчпочмакмы, бәлешме? Бәлеш. Бәлеш, яхшы. Бәлеш яки кичке чара? Бәлеш белән кичке чараны карау. Шәп фикер. Кичке чара яисә Салават Фәхретдинов концерты? Кичке чара, әлбәттә. Кичке чара, ярый, кичке чара яисә спектакль? Кичке чара спектакль булса, спектакль һәм кичке чара. Яхшы, алга таба барабыз. Ә менә спектакль белән кичке чарамы яисә Сәләт Лайфның чыгарылышымы? Спектакль белән кичке чара һәм экраннарда Сәләт Лайф. Яхшы, димәк, сәхнә янында безнең кичке чара башлана, ә без киттек студиягә һәм Сәләт Лайфның икенче чыгарылышын башлыйбыз. Рәхмәт, Айгөл апа. Рәхмәт, мин киттем. Димәк, дуслар, киттек студиягә һәм безнең икенче чыгарылышны менә шундый шәп рәвештә без башлыйбыз. Киттек. Сәлам, сәлам, сәлам режиссер абыйларга. Сәлам. Киттек студиягә минем белән. Сәлам барыгызга да, дуслар, команда. Башлыйбыз икенче чыгарылыш. Алмаз абый. Димәк, димәк, дуслар, барыгызны да инде Сәләт Лайв студиясеннән сәламлим. Барыгызга да хәерле кичләр. Һәм без башлыйбыз икенче сезонның, яңа сезонның икенче чыгарылышын. Һәм башлар алдыннан шундый мөһим сүзләрне әйтеп китәсе килә, ул да булса рәхмәт сүзләре. Без студиядә э, быелны безнең студия э, үз эшен Яшьләр эшләре федераль агентлыгы һәм Ресурслар яшьләр үзәге ярдәмендә оештырыла. В этом году деятельность студии «Сәләт Лайв» поддерживается Федеральным агентством по делам молодежи «Росмолодежь» и Ресурсным молодежным центром. Аларга бик зур рәхмәт, рәхмәт безнең белән булган өчен һәм без башлыйбыз. Димәк, дуслар, әйдәгез иң башта бераз яңалыклар турында сөйләшеп китик. Безнең Арts Биләр форумында бүген икенче көн. Һәм минем кулымда бар шундый планшет, берничә фото сайлап алдым. Әйдәгез аларны бергә карыйк. Димәк, безнең беренче фотография. Күргәнегезчә, монда сәл кешеләр әле Биләргә киләләр генә. Һәм миңа калса, бу театр юнәлешенең автобусы. Чөнки монда бер кыз бар һәм ул Мияубикә. Димәк, алга таба барабыз. Безнең киләсе фото, дуслар. Без бу форумдагы иң бәхетле егетне таптык. Менә ул монда беренче рәттә. Чөнки күргәнегезчә, аның янында кызлар, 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 кызлар. Ә юк, тагын бер бәхетле егет бар икән бу аланда. Алга таба барабыз, безнең киләсе фото. Һәм әлеге фотода без күрәбез безнең юнәлешләрнең җитәкчеләрен. Димәк, безнең бүген уку-укыту программасы старт алды һәм инде лабораторияләр эшли башлады. Монда без күрәбез бию юнәлешеннән Венера апаны. Шулай күрәбез музыка юнәлешеннән Зарина апа Вилданова, шулай ук Лилия апа театр һәм дүртенче җитәкче Марат абый, сез аны күрәсездер, ул рәсем юнәлешенең җитәкчесе, ул үзе үзен ясады. Алга таба барабыз, киләсе фото уникаль, уникаль фотография, чөнки нәкъ менә бу фото сурәттә без ике чараның бер үк вакытта барганын күрә алабыз. Беренчедән бу очрашу һәм танышу, икенчедән Венера апа фэшн показ һәм матур сумкасын бөтен кешегә шулай итеп күрсәтте. Димәк, алга да барабыз безнең киләсе фото кичке чара турында, дуслар. Әйдәгез, карыйк, ничек башланды безнең кичә, кичке чарабыз. Димәк, башта аңлашылмаучанлык. Әлегә билгеле түгел, күңелле буламы, юкмы, аннан инде күңеллерәк. Һәм инде ахырдан, яху, менә дигән кичке чара, чөнки ул безнең Аммаш төркеменең чыгышы белән тәмамланды. Бик зур рәхмәт Аммаш төркеменә, чыннан да бик күңелле концерт булды кичә. Шулай ук монда бер видео бар һәм бу видео безнең территориябез турында. Әйдәгез анда карап үтик бергәләп. Димәк, Биләр, Биләр Хуҗалар тавы янында Биләрдә урнашкан безнең шәһәрчегебез. Күргәнегезчә, ул бик зур. Һәм әйдәгез бергәләп карыйк, нәрсә бар безнең бу шәһәрдә. Димәк, иң зур, иң зур чатыр, аның исеме Корылтай. Һәм әгәр дә яңгыр яуса, без барлык чараларны да Корылтай чатырында үткәрәбез. Алга таба барабыз һәм монда безнең сәхнә урнашкан, Аммаш төркеме һәм кичке чаралар нәкъ менә биредә уза безнең. Һәм инде иң яратылган урыннарның берсе ул да булса Түбәтәй фудкорты. Түбәтәй каршында урнаштырылган Сәләт Стор, әгәр дә минем кебек матур киенәсегез килсә, Сәләт Сторга рәхим итегез. Алга таба барабыз һәм инде түрдә урнашкан безнең аланнар, аланнарның яшәү урыны, безнең сәлкешләр, палаткаларда сигезәр кеше яшиләр һәм уку-укыту чатырлары шушы палаткаларның алдында. Шулай ук медицина пункты һәм службалар безнең урнашкан аланнарның артында, территория артында. Алга таба барабыз. Туклану зонасы, иртәнге ашлар, төшке ашлар, кичке ашлар һәм Соникны нәкъ менә шуннан аласы. Склад радиода безне Данис абый көн саен үзенең тавышы белән э, безгә радиодан сәламләр э, сөйли һәм шулай ук Самрух сыны. Безнең яңа арт-объект кич белән матур мизгелләр үткәрү өчен менә дигән урын. Шулай ук кунаклар чатыры. Һәм инде әгәр дә бераз алга барсак, IT Media һәм Сәләт Лайф нәкъ менә шушыннан бара безнең хәзерге эфирыбыз. Һәм алга таба барабыз штаб. Штаб ул Биләр форумының йөрәге, анда безнең җитәкчеләр үз эшләрен алып баралар һәм оештыру комитетының яшәү урыны зәңгәр палаткалар. Әгәр дә мине эзләсәгез, мине анда да таба аласыз, яисә Сәләт Лайф чатырында. Димәк, дуслар, алга таба барабыз. Спорт мәйданчыклары безне урнашкан нәкъ менә оештыру комитетының палаткаларының артында. Шулай ук э, Чирмешәннең теге ягында урнашкан Фәнсар фән һәм мәгариф үзәге. Тиздән Биләр каласы безнең бирегә килеп үзенең сменасын башлаячак. Димәк, менә шушындый ул зур, матур безнең форум территориясе. Э, һәм инде безнең чыгарылыш алга таба бара, дуслар. Э, бездә төрле остаханәләр, иҗади лабораторияләр, әйткәнемчә, бүген үз эшен башлап җибәрде. Э, ләкин безгә калса, уку-укыту процессы Сәләттә Биләр форумында бер дә туктамаска тиеш. Шуңа күрә без яңа бер рубрика уйлап чыгардык. Бу рубриканың исеме Белгечтән киңәш. Белгечләр, безнең монда күп кенә остаханә белгечләре бар, күп кенә спикерлар һәм без алардан иң мөһим киңәшләрне җыеп сезгә бирергә булдык. Димәк, безнең яңа рубрика Белгечтән киңәш. Карыйбыз. Әлбәттә, сәхнәгә чыгар алдыннан мин гел э, җылы чәй эчәм. Бисмилла рахмани рахим диеп, елмаеп сәхнәгә чыгып китәм. Сәхнәне хөрмәт итәргә кирәк. Тынычландырырга үзеңне, сәхнә турында уйларга һәм синең син нәрсә күрсәтәсең килә икән. Менә әле генә өйдән килде һәм туры өйдән сәхнәгә чыгарга тиеш түгел. Зажим булган зажимнарны без бетерергә тиеш. Менә андый күнегүләр ясап. Дип йөрисең. Иң мөһиме син үзеңнең шөгылеңне яратырга тиеш. Нәрсә уйлап табуыңны, илһам булырга тиеш синдә. Үзеңнең җаныңны ачырга кирәк. Тамашачыга үзеңә үзең өчен җырлаган кебек җырларга кирәк. Һәм ул беркайчан да сиңа битараф кала алмаячак. Үзеңнең эшеңә бик җитди карарга кирәк. Үзеңнең менә мәхәббәтең булмаса, э, син берничек тә җәлеп итә алмыйсың тамашачы мәхәббәтен. Иң беренче чиратта әти-әни киңәше инде. Минем әти-әни э, бик ничек әйтим, аңлап бетермәсәләр дә, бары минем юлны, юнәлешне алар э, кабул иттеләр. Иң мөһиме ялкауланмаска, эшләргә һәм эшләргә. Киңәш ул минем укытучы укытучымнан иде. Һәм ул миңа әйтте, Сәрия, һәрвакыт җырла, диде. Укымасаң да җырла. Никадәр күп җырлыйсың, шул кадәр күбрәк э, остарасың, диде. Гел уңайлы атмосфера булырга тиеш. Бер сыйфаты мин гел позитивта. Мине ул коткара, нинди генә ситуация булмасын. Һәм ул миңа иҗат итәргә бик булыша. Тынычлык беренчедән, икенчедән, э, синең яныңда бернинди комачаулый торган әйбер дә булырга тиеш түгел. Бары тик син һәм синең эшләр әйберең. Мәсәлән, синең эшләр материал җырың. Һәм шул җыр белән генә бергә каласың да, ясыйсың бөтен әйберне. Театральный училищега яки институтка керәсең икән, син кая кергәнеңне белергә тиеш, нинди остазлар бар икән белергә тиеш. Безнең Татарстан э, театрын алсак, кайсы режиссерлар бар, нинди режиссерлар бар һәм алар укыталармы, остаз буларак э, студентлар чыгаралармы, юкмы, андый хотя бы менә база дәрәҗәсендә син белергә тиеш. Яхшы остазлар алар бик күп һәм алар бөтен җирдә дә бар. Мәсәлән, шул ук Инстаграм челтәрендә. Музыка мәктәпләрендә укытучылар күп. Сандугачлар кунып, каеннарга. Бик зур рәхмәт безнең белгечләргә әлеге киңәшләр өчен. Дуслар, комментарийларда языгыз, сезгә ошадымы әлеге рубрика, аны дәвам итергәме? Һәм инде комментарийларга килгәндә безгә берничә хат килде, аларны да укып китәм. Э, беренчесе, то чувство, когда сәләттә түгел, но сәләттә. Чыннан да, дуслар, безнең төп миссия ул да булса, сәләтне барлык кешеләр өчен, теләгән кешеләр өчен, яисә чит илдә булганнар өчен якынайту, араларны якынайту һәм бергә бердәм булу. Алга таба барабыз. Official Дамирка дигән шундый смс-ка килде безгә. Э, нигә булмасын ди. Әдип Әлмирдән йолдызлар килде. Бик зур рәхмәт, Җәвит абый. Э, безне караган өчен, безнең белән булган өчен. Рушания Муратшина, сәлам Тахир абыйсы, сәлам Рушания апа, сәлам Аксубай клубы. Э, алга таба барабыз. Әмир Шәйхетлинов, хәерле кичләр, Биләр форум. Шулай ук Венера апа Сөләйманова безгә йөрәкле стикерлар җибәргән, смайликлар җибәргән. Бик зур рәхмәт комментарийларда актив булган өчен, дуслар. Ә без алга таба барабыз һәм безнең киләсе рубрика Сәләтле кунак. Димәк, безнең белән бүген кунакта Нурбәк абый, хореограф, Алтын битлек театраль бүләге лауреаты, шулай ук Муса Җәлил исемендәге бүләк иясе, сәләт активисты, якын дустым Нурбәк абый, сәлам. Ничек хәлләр? Ничек гомумән бүгенге көн узды? Хәлләр бик яхшы. Бүгенге көн бик тыгыз булды, бик күп эшләр эшләнде. Э, дүрт олы төркемне карап чыктык. Алар белән мастер-класс аша, бию аша, практика аша таныштык. Хәзер инде үзебез өчен ниндидер сайлау ясадык. Хәзер кич белән ул Сайлауны үткән балаларга игълан итәбез, безнең быел өч лаборатория булачак бию юнәлешендә. Өч, ягъни безнең лабораторияләр барлык юнәлешләрдә бар һәм биюнең эчендә тагын өч лаборатория бар, шулаймы? Әйе, шулай. Ягъни сезнең бүген кастинг кебек әйбер булды, шулай бит? Әйе, шулай дисәң дә була. Яхшы, дүрт, дүрт төркем дидегез. Ничә кеше булды гомумән? Гомумән, ну, һәрбер төркемдә якынча утызар кеше булгандыр. Ә менә кастингны узу өчен э, нәрсә кирәк? Мәсәлән, мин килгән булсам, мин әгәр дә кастингны узырга тели, телим икән лабораториягә кушылырга, нинди булырга тиеш мин? Әйе, менә мин бүген дүрт тапкыр башлаганда да һәрвакыт бер сүзне әйттем. Иң э, мөһим шарт ул синең теләгең. Чөнки теләк Теләге булган кеше белән эшләү җиңел, ул ничектер яңалыкка ачык була, аның белән үзенә дә җиңел була, аның янында булган кешеләргә дә җиңел була эшләргә, остазга да җиңел була алып барырга ул лабораторияне. Шуңа күрә иң зур шарт инде ул синең теләгең. Шуңа күрә мин кабат-кабат аны кабатлап тордым, сезнең лабораториядә катнашмаска мөмкинлегегез бар, ул мәҗбүри түгел дип, һәм бу төп шарт иде без оештыручылар белән Җитәкчеләр белән аралашканда, менә лабораториягә кеше үз теләге белән килү яки килмәү, сайлау мөмкинлеге булу ул төп шарт иде безнең. Чөнки ниндидер ачыш ясар өчен, ниндидер эксперимент, тәҗрибә үткәрер өчен, әлбәттә, монда инде иң кызыксына торган һәм теге иң теләп килгән кешеләр кирәк. Теләк дигәч, э, шушы хәл искә төште. Хәтерләсәң, мин сиңа берничә ай элек язган идем. Нурбәк абый, мин бик каты сәхнәгә чыгасы килә, Мон студиясендә уйныйсы килә дип язган идем. Һәм син э, әйткән идең, безнең шушындый проектлар бар, чын татар проектлары. Һәм мин чыннан да бу проектның очрашуларына бардым. Бик кызык, бик шәп студия һәм без э, Саксык, Әлиф спектакльләрен карап Туя алмыйбыз, бик зур рәхмәт иҗатыгыз өчен. Э, бераз гына искә төшереп алыйк әле. Әгәр дә ялгышмасам, Нурбәк абый, мин синең белән 2005 елда таныштым. Сәләт Раушан белән, Тимур абыйлар белән бергә без килдек Биләргә. Э, шулай ук күпердән уздык, безнең берничә спальниклар төшеп киткән иде һәм ул вакытта безнең бары тик өч флагшток тора иде анда. Барлык кичке чаралар шушы э, тау битенә утырып, бернинди спальниклар да юк иде, аның кадәр күп ул вакытны. Хәзер без күрәбез, монда зур шәһәрчек бар. Без күптән түгел бер видео карадык. Анда чыннан да бөтен барлык инфраструктура бар. Үзең ничек уйлыйсың, менә 5 елдан соң э, монда Биләргә килсәк, э, нинди үзгәрешләр булыр? 5, 10, бәлки 15 елдан. Э, белмим шул, менә мин теге футуролог була алмамын, мөгаен, чөнки мин менә бүгенге буласын да күз алдына китермәгән идем. Менә чынлап та син дөрес әйтәсең, менә мин кичә Биләргә килгәч, Кәхвә ясый торган машина янында торып, э, менә шаккатып үземне шул э, фикерләрдә тоттым. Менә элек э, ничек иде дә, хәзер нинди шәһәргә, кайнап тора торган шәһәргә әверелгәненә шаккатам. Алга таба нәрсә буласын мин күз алдына да китерә алмыйм, дөресен генә әйткәндә, Таһир. Чыннан да без дә бик күп э, фантазировать итәбез бу темага һәм миңа калса бу без хәзер шәһәрчек дип әйтәбез бит территориягә, ләкин ул шәһәрчектән кайчан да булса шәһәр сүзенә күчәр дип уйлыйм. Ярый, Нурбәк абый, бераз әңгәмә кордык, бик зур рәхмәт, ләкин безнең шундый фишка бар, без барлык кунаклар белән дә ниндидер уен уйныйбыз, ниндидер интерактив һәм без синең өчен дә бер уен әзерләдек. Һәм э, бу уенның исеме Хәрәкәттә бәрәкәт. Э, син бит инде безнең биюче абый, шуңа күрә сиңа бию белән бәйле булган бер конкурс әзерләдек. Менә э, безнең биредә бар дүрт кәгазь бите, дүрт кәгазь бите һәм анда кайбер шартлар язылган. Һәм мәсәлән, э, черкиләр бик каты тешли. Һәм бу черкиләр бик каты тешли шартына э, шартын уйлап бер бию күрсәтергә кирәк. Уйныйбызмы? Әйдә. Алайса сайлыйбыз безнең беренче шартны, сайлыйбыз менә бу битләрдән берәрсен. Әйдә, монысы булсын. Әйе, димәк, беренчесе, дуслар, барыбыз да карыйбыз. Монда язылган грильдә кызып ята торган яшелчә. Димәк, Нурбәк абый, ә, әйтә уртага чыгыйк, әйе, урындыктан торсак та була. Димәк, ә, Нурбәк абый, ә син кайсы яшелчәне яратасың? Кем булырга телисең? Мин гомумән помидор яратам ашарга. Яхшы, димәк, ә, Нурбәк абый башкаруында гриль помидор, пешеп ята торган гриль помидор биюе. Ага, Ә мин әзрәк Әйе, чүгәләсәм әлбәттә, буламы? юк, менә безнең Ә, менә барлык болай. студияне куллана аласың. Да, Шулаймы? Хәтта моннан чыгарга да мөмкин, Ага. Алмаз абый янына барырга мөмкин. Яра, Теләсә алайса ничек. менә мин монда идәнгә ятам. Димәк, безнең беренче интерактив грильдә кызып ята торган яшелчә помидор Нурбәк абый. Карыйбыз. Әфәрин, әфәрин, шәп булды бу, шәп булды Нурбәк абый. Э, Кыярга әверелде. Кыярга әверелде һәм кызып чыкты. Ярый, алга таба барабыз. Безнең әле бар монда төрле шартлар. Сайлыйбыз, Нурбәк абый. Ә, әле тагы. Алар әле күп. Ага. Күренми торган хула-хуп. Ага. Күренми торган хула-хуп. Безнең монда бик җитди команда эшли. Безнең реквизиторлар бар, шуңа күрә без әзерләдек хула-хуп. Хәзер мин аны алып чыгам. Ага. Менә ул безнең күренми торган хула-хуп. Ага. Әйе, һәм бу хула-хуп белән бию. Киттек. Муенда, муенда. Хәзер билдә. Хәзер кулда. Хәзер аяк, аяк, аякка. Шибин, башында. Шәп, шәп, рәхмәт, рәхмәт, э, Нурбәк абый, шәп булды бу, бик ошаган иде. Һәм безнең тагын берничә шарт калды әле. Әйдә, аларның барысын да үтәп барыйк. Әйдә. Миңа бик ошады. Сиңа ошыймы бу конкурс? Ну, әйе, ошый. Яхшы киттек һәм безнең киләсе шарт Кайнар белән салкын су чиратлашып аккан душ астында юыну. Әйе, бу э, бик еш очрый торган хәл. Әле генә менә. Авыр булмас дип уйлыйм. Димәк, кайнар белән салкын су э, чираттан аккан душ. Нурбәк абый. Ярар. Ай, Әзрәк помидорга ошаган булды инде, ну, ярар. Шәп, шәп. Һәм безнең монда калды соңгы шарт. Әйдә аны да укыйк. Димәк, э, минем телефоным кайда? Минем телефоным кайда? Ә, менә бит ул. Ага. Телефон эзлибез Нурбәк абый белән Сәләт Лайф Минем, турыдан туры минем эфирда. телефоным кайда? Минем телефоным кайда? Минем телефоным кайда? Минем телефоным кайда? Кайда, кайда минем телефоным? Тахир, минем телефоным кайда? Минем телефоным кайда? Кайда телефоным? Минем телефоным кайда? Кайда минем телефоным? Кайда? Кайда минем телефоным? Кайда? Кайда минем телефоным? Телефоным кайда минем? Минем Ә! Менә минем телефон. О, бу iPhone түгел кебек. Юк, бу хәерле иртә. Хәерле иртә. Яхшы, шәп. Нурбәк абый, бер бишне бик шәп булды бу. Кызык булды. Һәм хәтта беләсеңме, менә монда берничә комментарийлар килде. Монда язганнар безгә Нурбәк абый огонь дип менә шундый э, смайликлар белән җибәргәннәр. Димәк, бик зур рәхмәт. Тагын бер тапкыр безнең белән бүген Сәләтле кунак рубрикасында Нурбәк абый иде. Һәм без дәвам итәбез. Димәк, алда Алда безнең киләсе сәхифә булачак. Э, һәм инде кичә без конкурс игълан иттек. Хәтерлисезме? Безнең бар Гөлина апа Шәйхи һәм ул безнең корреспондент. Э, һәм э, без аның белән чыга торган репортажларга бер исем сайладык. Э, шуңа күрә, дуслар, әйдәгез, без җиңүчене игълан итик. Димәк, берничә вариантлар булды безнең. Ул да булса кайнар репортаж, гөл йөри, гөлинәле репортаж, гупортаж, гөлинә сәяхәте, гөл инәсе. Әмма бер җиңүче вариант бар, дуслар, һәм бу исем Менә Гөлинә. Һәм аның белән тапшыруны дәвам итәбез. Димәк, эфирда Менә Гөлинә репортажы. Карыйбыз. Кызлар, ничек хәлләр? Әйбәт. Әйбәт, шәп. Нәрсә өйрәндегез? Берәр движение эшләп күрсәтә аласызмы? Алабыз, ләкин күрсәтәсе килми. Әйдәгез инде. Мин сезне карап тордым бит, әйдәгез. Сәлам әйт. Сәлам әйт. Сәлам. Аңа сәлам әйт бездән. Исәнмесез, апай! Сәлам бездән, Сәләт Лайфтан. Кызыгыз ышанычлы кулларда, борчылмагыз. Ярар, ярар, рәхмәт. Менә абый, абый. Абый! Ну, абый! Мин дә мороженое эчәсе килә. Килограмм именно какого? Бирегез инде, мин дә мороженое эчәсе килә, мин сезгә куплю. Рәхмәт, пока. Кызлар, мин душка барайм, миңа сөлге биреп торыгыз әле, пожалуйста, ха, алып килеп бирәм. Кай, кайсы әйбердә сез? 38, ярар, рәхмәт. Ага. Туктагыз әле, туктагыз! Әйдәгез, тезелешәбез, тезелешәбез! Килегез инде, килегез! Кич белән бер дәрес була. Кич белән моны кабатлыйсы була, яме? Менә болай! И менә болай итәргә генә кирәк булачак. Матур итеп эшләгез инде. Әй, сездән булмый, эшләмибез ул движение, рәхмәт. Бер җыр тыңлатам. Только әйтерсең, матурмы, юкмы? Сайра, сайра син, әйдә бие, әйдә, кулларыңны өскә, әйдә бие, әйдә. Анда наушникта җыр юк, нәрсә җырлый ул? Ә син, әйдә син торасың да мине атындырасың, мин атынам. Әз генә. Ардым. Су эчәсе килә. Су. Су бир әле. Су да, су да. О, бу миңа мәллә прям. Жалко түгелмесең? Ә сиңа аннары бирәләрме? Синең исемең ничек әле? Лиана? Моны сиңа бирделәр, хәйтәпке. Менә бу палатадан бер җегет бирде. Рәхмәт. Лианага диде. Лиана. Или син Лиана булмасаң алам? Алабыз. Юк, син Лианамсың? Лиана. Ярар, рәхмәт аңа әйтерсең, әмма озын буйлы чибәр җегет. Бик зур рәхмәт, Галинә Шәйхи. Менә дигән репортаж булды бу. Э, һәм инде, дуслар, без алга таба барабыз. Безнең бүген күп кенә видеолар бар һәм аларның берсе сәләтлеләрдән, сәлкешләрдән яшьләр көне белән котлау. Карыйбыз. Әйдәгез, э, тагын бераз комментарийларга э, күз салып алыйк, чөнки алар күп, белгәнемчә. Әйе, димәк, исәнмесез. Минем кызым беренче тапкыр бик ошый дип әйтте. Рәхмәт сезгә дип яза Миләүшә Гатауллина. Бик зур рәхмәт сезгә, рәхмәт сүзләре өчен. Э, хәерле кичләр, Сәләт бик кызык монда, рәхмәт оештыручыларга дип яза Кәримә Мостаева. Шулай ук Нурбәк абый бик зур һәм менә шушындый смайлик, өч штук. Рәфис Нуруллин, сәлам дуслар, яхшы эфир сезгә. Сәләт лайф Супер! Һәм менә шушындый смайликлар. Алга таба барабыз. Берничә комментарий калды. Бу эссене ничек түзәсез? Э, безнең эшебездә дә кызу, без үзебез дә кызу, шуңа күрә безнең өчен бер дә проблема түгел. Башлана тантана, шәп рубрика, Нурбәк абый илһамландыра. Менә шундый комментарийлар без алдык. Һәм инде әйдәгез, э, сәркешләрдән килеп җиткән котлау видеосын карыйк. Бик зур рәхмәт сәлкешләр котлау белән һәм инде тагын бер тапкыр барыгызны да котлыйбыз яшьләр көне белән. Э, һәм алга таба барабыз, дуслар. Минем иң яраткан өлеш, Сәләт Лайф чыгарылышларының иң яраткан өлеше, тылсымлы өлеше, ул да булса иҗади кунакларыбыз һәм иҗади номерлар. Һәм бүген бездә кунакта Артс Биляр форум остазлары опера җырчысы Илүсә Хуҗина һәм композитор Миләүшә Хайруллина. Сәлам, сәлам. Сәлам. Ничек сезнең кәефләр? Гөлләр. Э, менә монда комментарийларда бер сорау бар иде. Бу эссегә ничек түзәсез? Бу сорауны сезгә дә бирим әле. Бу эссегә ничек түзәсез монда? Җырлый, җырлый. Алайса, вакытны озакка сузмыйча, җырлыйк бергәләп. Әйдәгез. Тәрәзәдән карый төбәп төнге Казан. Дөнья йоклый, ә мин сиңа җавап язам. Италия һәм син, минем ярты йөрәк. Тик мин татар кызы, Казанныкы димәк. Синсез яшәү иң зур, иң зур газап, икеләнәм һаман, икеләнәм һаман. Тик мин монда туган, тик мин монда туган, мин Казанда калам, мин Казанда калам, татар булыр минем балам. Татар булыр минем Балам. Бөтен ишекләре ачык бу дөньяның, Тик Казанда гына җырлый минем җаным. Кичер, Италия, аңла минем хәлне. Җан яраткан ярың, син дә кичер, яме. Синсез яшәү иң зур, иң зур газап, икеләнәм һаман, икеләнәм һаман. Тик мин монда туган, тик мин монда туган, мин Казанда калам, мин Казанда калам, татар булыр минем балам. Тик мин монда туган, тик мин монда туган, мин Казанда калам, мин Казанда калам, татар булыр минем балам, татар булыр минем балам. Тәрәзәдән карый төбәп төнге Казан. Дөнья йоклый, ә мин сиңа җавап язам. Италия һәм син, Минем ярты йөрәк, тик мин татар кызы, Казанныкы димәк. Тик мин Казанныкы. Афәрин, бик зур рәхмәт, Илүсә, бик зур рәхмәт, Миләүшә, чыннан да, менә дигән булды бу, дуслар. Ә безнең Сәләт Лайф студиясеннән кечкенә генә бүләкләр бар. Менә монда язылган рәхәт, бәхет дип, һәм сезне тыңлау чыннан да рәхәт иде һәм бәхет иде. Бу безнең кечкенә генә бүләк һәм шулай ук шундый матур җыр һәм бу җыр безнең Татарстан турында, Казан турында. Шуңа күрә Татарстан дигән шундый бүләк Миләүшәгә. Димәк, дуслар, шуның белән безнең икенче сезонның икенче чыгарылышы тәмам. Бик зур рәхмәт. Иртәгә сәгать 6 тулып 30 минутта күрешербез. Безнең белән булыгыз. Без Сәләт Лайф һәм без Сәләтне күрсәтәбез. Шундый матур җырладыгыз.